Тәмле күрәш тапшыруы кай вакыт сәламәт буй тапшыруына охшап куя. Алдагы чыгарылышыбыз моңа ачык мисал. Бездә кунакта күп хитлар авторы, кызыклы шәхес Зифа Нагаева һәм автор башкаручы Булат Җиһаншин. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле күрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.